Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар? Biz bugün studiyada üçev. Min Samir Губайдуллин. Min Noyla Slavina. Һәм мин Зөлфәт Зиннуров. Эфирда исә балалы солянка хит парады. Әзер булсагыз, без Башлыйбыз! Ничек кенә моңсу булмасын, традиция буенча тапшыруыбызның башында ук бер дуэт белән саубуллашабыз. Айза һәм Кәримә Мостаеваларга уңышлар телибез. Хит парадта янә күрешүебезне көтеп калабыз. һәм кызларның җырларын янәдән тыңлап узабыз. Ура! Хит парадының куанычлы мизгеле җитте. Яңа җырны каршы алыгыз. Зилә Шабаева, төкле аягың белән хит парадыбызга рәхим ит. Җилләр исә сулар ага, кояшны аялыштыра. Кайдандыр галәм түренә йолдыз нуры агатыра. Балыклар килә, балыклар китә, тамамла юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңел түрендә балкыштыра. Ayıra hem kavuştıra. Ömür digen yolda sönse, kaygılarga savaştıra. Balıklar kile, balıklar gide, tamamla yollar adıştıra. Ümit yıldızı yaktılığından көңіл түрінде балқыштыра. Балыклар киле, балыклар ките, тамамла юллар адыштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан көңіл түрінде балқыштыра. Ümit yıldızı yaktılığından көңіл түрінде балқыштыра. Kaydandır galem türenə yıldız nuru akıtıra. Музыка мәктәбе вокал һәм хореография арасында уза кызларның көннәре.
Син хәзер кемнәр турында сөйлисең? Дуэтта кызлар гына булгач, Амелия Фәтхиева һәм Илүсә Хуҗинадыр, әйме? Әйе. Нәкъ шулай, кызлар, сүз сезгә. Çeşekler bilen şıyılı yok minülmesidem umarzaya kübük umarzaya gebek yok Nailә, ниһаять, сиңа да вакыт килеп җитте. Әйдә, тизеп кит. Нинди түгәрәкләргә йөрисең син? Мин вокал дәресләренә йөрим, фортепианода уйнарга өйрәнәм һәм халык биюләре белән шөгыльләнәм. Афәрин. Наилә Славина йөри торган түгәрәкләрне барлап уздык. Ә хәзер аның җырына күчик. Жырла, жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Жырла, жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Эй, сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең өчен җыр җырларга сандугач теле кирәк. Ай җаны, сандугач теле кирәк. Уфа Казан юлларының баганалары шыршы. Уфа Казан юлларының баганалары шыршы. Hey, баганалары шыршы. Башларыңа моңнар төшсә, сездә булыр
bulursiz jırşı. O canı va canay sizde bulursiz jırşı. Bizning yo'llar bo'yi o'lani qarab o'targa kerak. Bizning yo'llar bo'yi o'lani qarab o'targa kerak. Qarab o'targa kerak. Jir bilmagan, jir siymagan bizning Qozonda sirak. Oy joni va jonay bizning Qozonda sirak. Oy joni va jonay bizning Qozonda sirak. Білесізме, Oydine hit paradda әлі кіші яштегі қатнашушылар рәтіне генә кірсе де, түгәрәкләргә инде хәзердән үк йөри икән. Вокал һәм биюне үз итә. Нәни Йолдызчык. Шушы урында Айдинәнең клибына да тукталып узыйк. Өз балыңды яратасың, сен мине дәват ем. Сиңа булган рәхмәтемне ничекенә әйтәм. Синең кебек дәватиләр булса да бик сирәктер. Һәр балага шундый әйбәт дәватиләр кирәктер. Синең кебек дәватиләр булса да бик сирәктер. Һәр балага шундый әйбәт дәватиләр кирәктер. Көңелемне күрәсең гел, вакыт юк дип тормыйсың. Арысаң да минем белән, әллә ниләр уйныйсың. Синең кебек дәватиләр булса да бик сирәктер. Һәр балага шундый әйбәт дәватиләр кирәктер. Синең кебек дәватиләр булса да бик сирәктер. Һәр балага шундый әйбәт дәватиләр кирәктер. Дәватилә, дәванилә, балачакка низидә. Аларның җылы кочагы безне бәхетле итә. Синең кебек дәватиләр булса да бик сирәктер. Һәр балага шундый әйбәт дәватиләр кирәктер. Синең кебек дәватиләр булса да бик сирәктер. Һәр балага шундый әйбәт дәватиләр кирәктер. Дәватиләр кирәктер. Игезәк катнашучыларыбызга да вакыт килеп җитте, дуслар. Әминә һәм Мәдинә Расуловалар. Кызлар яратып вокал дәресләренә йөриләр. Фигуралы шуу, шахмат һәм рәсем ясау белән кызыксыналар. Һәм әлбәттә инде матур итеп җырлыйлар да.
Вокал, сольфеджио, хореография буларның барысы белән дә Алия кызыксына. Һәм алар буенча төрле түгәрәкләргә йөри. Түгәрәкләргә генә йөреп калмый, хит парадыбызда да чыгыш ясый ул. Зәңгәр экраннарда каршы алыгыз. Алия Төхфәтуллина. Шылтыр-шылтыр жырлап кына аккан, килдем әле шишмә янына. Сулар түгел, моңнар җыеп алдым. Белдерәмә минем ушыма шишмәнең ул сулары, тасмалардай озын аппак юллары. Бер кайчан да тынмасыннар җырлары, барып җитсен күңелләргә моңнары, җыр моңнары. Шишмә башы типкән йөрәк сымак, ташлар ярып чыга сулкылдап. Кояш яктыр сында көзге төсле, көмеш суы китә шылтырып моң шишмәнең ул сулары, тасмалардай озын аппак юллары. Бер кайчан да тынмасыннар җырлары, барып җитсен күңелләргә моңнары, җыр моңнары. Шишмә моңы күңелләргә якын, әллә аны тыңлап үскәнгә, әллә инде ул чыкканда килеп, моңлы суын учлап эчкәнгә бу шишмәнең ул суларын, тасмалардай озын аппак юллары. Бер кайчан да тынмасыннар җырлары, барып җитсен күңелләргә моңнары, җыр моңнары. Ул шишмәнең бу сулары, тасмалардай озын аппак юллары. Бер кайчан да тынмасыннар җырлары, барып җитсен күңелләргә моңнары, җыр моңнары. Чиратта Элина Чеботарева. Башкалардан аермалы буларак, Элина вокал, хореография, фортепиано белән генә кызыксынып калмыйча, математика, инглиз теле, макраме түгәрәкләренә йөри. Вау! Булган кешедән барысы да була инде ул. Алга таба уңышлар телибез Элинага. Шул
сайчыларның һәрберсенә дә тукталып үтсәк, 1 сәгать кенә җитмәс. Шулай. Вакытны сузмый калайса, тизрәк аларның чыгышларына күчик. Игътибар экраннарга. Чиратта безнең кайнар дуэт көтеп кала. Раяна Magic һәм Марат Яруллин. Ә сез Раяны нинди түгәрәкләргә йөри икәнен белештегезме соң? Әлбәттә, Раяна быел музыка мәктәбен тәмамлый. Ул анда вокал белән шөгыльләнгән. Ә тагын ул Тодос мәктәбендә Ого! заманча биюне өйрәнә. Һәм иң мөһимәт, ул архитектура мәктәбендә белем ала. Шәп! Һәр өлкәдә дә Раяныга зур уңышлар телибез. Вакытны сузмыйча, дуэтка күчәбез. Әлі кешкада! Что-то вообще ищет меня, зайда тауыз керегіз, давай! Береләнгән гөлләремә суны сиптен иркәләп. Кисләрендән күлдің буғай, қалмады үпкәләп. Ал шешкә
Düşkənlərim daşlarına Sibirlə buzdurlarım Hislerin taşkan katturu Gün elinde Şeyde bir kakasın damay Al şişke adı güllərim Gündə sular sipkəndə Özülür ələ uzəgin Min isinə düşkəndə Al şişke adı güllərim Gündə sular sipkəndə Özülür ələ uzəgin Min isinə düşkəndə Samir, әйдә, шиш серләреңне. Син нинди түгәрәкләргә йөрисең, нәрсә белән кызыксынасың? Казан балалар филармониясына, вокал һәм баян, Апуш балалар театр студиясына, Салих Сәйдәшев исемдәге музыка мәктәбендә белем алам. О! Булды, җитәр. Әйдә, тизрәк сезнең дуэтка күчик. Каршы алыгыз. Самир Гобайдуллин һәм Ришат Фазлыәхмәтов. Каялы карыйк әле. Birsin күзіләп, үскен жирен зіләп, Құшлар қайта туған яғына. Бірсі күзіләп, үскен жирен зіләп, Құшлар қайта туған яғына. Ара яқын түгел, сені күтә күгел, Қайшы еркем, қайшы яныма. Yakın tügel, seni küte kügel Kaçırken kaçı yanıma Dağın kilde yazlar Mini son kim nazlar Mın sulanıp ketken çağında Dağın kilde yazlar Mini son kim nazlar Mın sulanıp ketken çağında Yürek nişik düzer Ulu bir ömür düzer Sen kaçmazsan erken yanıma Yürek nişik düzer Ulu bir ömür düzer Sen kaçmazsan erken yanıma Qabat kite qozlar, köpte tügel azlar, Жылы yaqtallar qışlarlar. Babat gider kaslar, Küpte tügel aslar, Jıl yakta alar kışlarlar. Göz yaşına manıp, Atılarımını alıp, Selameyti geçe kışlaylar. Göz yaşına manıp, Atılarımını alıp, Selameyti geçe kışlaylar. Tағы бір қошылы бізден біле достар айлағыз. Ара yakın tügel, seni küte kügel, Kaçırken kaçı yanıma. Ara yakın tügel, seni küte kügel, Kaçırken kaçı yanıma. Kaçırken kaçı yanıma. Kaçırken kaçı yanıma.
Әминә музыка мәктәбендә вокал һәм фортепиано дәресләрен ала. Ул гына да түгел, биюгә һәм курайга да йөрергә өлгерә ул. Әфәрин! Хәзер исә Әминәнең җырына күчик. Урамнарда карлар ява, миңа рәхәт күңелем. Чөнки яңа ел бәйрәме, яңа ел көне. Яңа уйлар, яңа уңыш, терәк булсын Кодабыз. Өмет бердә ташламасын, юл булсын тигез. Яңа ел, яңа утлар, яңа ел, яңа карлар. Сау исән булыйк дуслар, иң якын дуслар. Яңа ел, яңа утлар, яңа ел, яңа карлар. Насыйп итсен туганнар, очрашу күп еллар. Сәгать 12 тулганда, дус туганна җыелган. Дәүләт башлыгы эфирдан котлы ихластан. Бүген бүләкләрне көтә һәр бала, һәр гаиләдә. Күңел ачып бәйрәм итик, яңа ел килә. Яңа ел, яңа утлар, яңа ел, яңа карлар. Сау исән булыйк дуслар, иң якын дуслар. Яңа ел, яңа утлар, яңа ел, яңа карлар. Насыйп итсен туганнар, очрашу күп еллар. Яңа ел, яңа җимеш, ак теләкләр телибез. Бер һаман булыйк, сау сәламәт яшик. Яңа ел, яңа утлар, яңа ел, яңа карлар. Сау исән булыйк дуслар, иң якын дуслар. Яңа ел, яңа утлар, яңа ел, яңа карлар. Насыйп итсен туганнар, очрашу күп еллар. Насыйп итсен туганнар, очрашу күп еллар. Насыйп итсен туганнар, очрашу күп еллар. Безне телекраннар аша гына түгел, социаль шелтәрләрдән дә күзәтеп барырга онытмагыз. Барлык яңалыкларны да беренчеләрдән булып белегез. Язылыгыз, бергә булыйк. Санаулы мизгелләрдән абсолют лидерны ачыкларбыз. Әлегә Әлегә хит-парадта катнашучы йолдызчыкларны барлап алыйк. Киттек! Балыклар килә, балыклар китә, тамамла юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңел түрендә балкыштыра. Юк, мин үлмәс идем, умыр зая келмәк, умыр зая кебәләк.
Tasmalarday uzun opaq yo'llari bir qo'shanda tinmasinlar jurlari borib jetsin ko'ngillarga monglari jir monglari Gitme ko'nglimdan mening hech shul suyakli ilgayim Alçışke adı güllerim Günde sular sipkenge Özülür ele uzegin Min isine düşkende Ara yakın tügel Sinekli de gül Vay çirkem kayşı yanıma Yana yıl yana otlar Ho Yana yıl yana karlar Ho Savıysan guli dostlar En yakın dostlar Yana yıl yana otlar Ho Yana yıl yana karlar Ярый әле мәктәптән тыш түгәрәкләр бар. Күңелсез булыр иде алайса. Түгәрәкләр, музыкаль мәктәпләр, төрле студиялар белән әтиәниләрдә тыныч. Чөнки алар белеп тора, кызлары, уллары файдалы эш белән мәшгуль. Килешәм һәм игътибар экраннарга каршы алыгыз. Айсел. Güller çeşek atsın üçün, bəhət şadlıq artsın üçün Əni girək, əni girək İn qadirli kişi şirdə, əni demək
Biz кем нинди түгәрәкләргә йөри икәнен ачыкладык. Һәм бик күңелле тапшыру үткәрдек. Килешәсездер? Нәкъ шулай. Мәктәптән тыш түгәрәкләргә йөреп, төрле өлкәләрдә үсәргә, камилләшергә язсын барлык катнашучыларыбызга һәм телевизор караучы нәни дусларыбызга. Сезнең белән бүген Самир Гобайдуллин, Наиля Славина Һәм Зөлфәт абый Зиннуров булды. киләсе очрашуларга кадәр.